Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biz bugün Химиков урамындагы 70-ші А бинасында Әлфистә кунакта. Ne? İşte ne? Oramında. Kişi olan mı? Kise. Haydi, bismillah. Maşallah. Bismillah. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Әлфис, Аллахның рәхмәте olsun. Bizni qonaqqa chaqirgan uchun. Biz endi seni мәчеттә гел күреп, инде хәлләрне булай белешеп торабыз. Әмма ләкин синең тормышыңда шундый зур вакыйга, ул да булса менә шул бүлмәгә, шул фатирга кирү. Шулай бит инде. Ничек син менә шундый бәхеткә ирештең? Мин 20 ел көттем. Квартираны. 20 елдан сертификат öldürdüler. Öldürdüler. Bakırsa beni. Bu kvartirine. Maşallah. 20 yıl sen küttün bu kvartirini. Ondan sonra sana sertifikat verdiler. Ondan sonra ben onu satıp aldım. Maşallah, elhamdülillah. Allah'ın rahmeti olsun. Demek sen hazır bu fatırda hoca. Hoca. Ya Rabbi, biz bik şad sizin için. Hatta biz Kuştana şerben geldik. Bugün senin Rüşet Mışı Navaselye. No yara. Nişingen şey yaş? 36 yaş. 36 yaş. Так, anlaşıldı. Sen менә шундый сынауга дучар булгансың. Шулай бит инде. Бәләкәй чактанмы? Бәләкәй чактан. Тумыштан. Ondan соң әти әниң ничек синең менә шул тормыш? Әти эшлиде тракторда, Алманда эшлейм. Алманда уже Önümde bütün hatınga. Senin әтиең бүтән хатынга өйләнде бит. Синең әниең кая ничек? Benim anne Ayırım tırayında. Ayırım тора. Çolada tura. Senin bilen. Чаллыда сеңелең белән тора, аңлашылды. Син ничек тормышны алып барасың? Менә хәзер монда кергәнсең, монда яшисең. Ничек көне буе? Мәчкәнем, әлхәмдүлилләх. Мәчеттә без сине күрәбез. Намаз укыйм. Әлхәмдүлилләх, намаз укыйсың. 5 тапкыр. Әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Хәзер инде мәчеткә дә якын йөрегә. Нурга якын. Монда да якын. Яхшы. Хәзер иртән торып нәрсә эшлисең? Иртән торып намаз укыйм. Машалла, намаз укыйсың. Аннан соң? Аннан ашым эчәм. Ашым, яхшы, завтрак ашыйсың. Так, аннан соң? Прогулка урамга? Яхшы. Көнне буе намаз укыйсың? Машалла. Әле бит син намазны өйрәнгәнсең бит әле. Оны бит өйрәнергә кирәк, укып. Мине әбикәй өйрәтте. Машалла, әбикәй өйрәтте. Әбикәй өйрәтте. Әбикәй мине карады. Әбикәй сине карады. Мине бәләкәй чактан мине алып китте. Ова, миңа күкеле авыртты. Машалла, әлхәмдүлилләх. Яхшы. Син мәктәптә укыдыңмы син? Укыдым, 9 класс бетердем. 9 класс бетергәнсең. Яхшы, әлхәмдүлилләх. Шуңа күрә бит шулай яхшы итеп сөйләшәсең. Без сине аңлыйбыз. Ярар, менә синең шөгылең бармы ниндидер теге сине яраткан? Минем шөгыл
Мәчке йөрүн. Мәчеткә йөри. Шунда тынычлык табасың инде. Шунда рәхәт табасың. Әлхәмдүлилләh. Яхшы. А булай бәлки кичләрен, менә ничектер ял көннәрен ничек үткәрәсең? Көнне туры мәчке бар. Машалла. Көнне төне мәчеттә безнең Әлфис. Аллага шөкер. А булай ничектер менә теге сәламәтлек ягыннан ниндидер теге камаушаланасыңмы, ничектер теге ниндидер бәлки ихтияҗың бардыр. Ничегрәк? Юк басайбы. Барысы да әйбәт. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә бөтенесе ширләгән чакта да син ширләмичә йөридең мәчеткә. Без аптырап калайдык. Ничек без Әлфис аңа салкында тими, гриппта тими. Әлхәмдүлилләh, Аллага шөкер. А булай укый аласыңмы китапларны, мисал? Укый аласың. Ничек татар телендәме, урыс телендәме? Күбрәк татар телендә. Яхшы, әлхәмдүлилләh. Ну, кайбы кеше. Аңламый. Мин сирәк. Но без сине аңлыйбыз. Без сине аңлыйбыз. Шуңа күрә мин тамашачыларда аңласын дип, мин бераз синең сүзләрне кабатлап сөйләйм диген. Аңларлык булсын дип. Яра, менә син бу фатирга кирдең. Әйбит. Бу Аллаһның рәхмәте бит инде. Шуңа күрә кем булышты сиңа бу? Алырга? Администрация булышты, әлхәмдүлилләh. Арамил муллин. Аңа рәхмәт әйтәбез инде, әйбит. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Аннан соң мондан инде ремонт. Син үзең ясыйсыңмы? Шулай матур итеп кемдер булышамы? Кем булыша? Муллалар? Муллалар булышты. Аны бер мулла янәшә утыра. Братлар, Аллага шөкер. Мәчеткә йөрүче братлар сиңа булышты, әйбит. Әлхәмдүлилләh, Аллага шөкер. Ярар. Димәк, хәзер сәламәтлегең синең яхшы, фатирың бар синең. Хәзер нинди планнарың синең? Өйләнергә план. Әлхәмдүлилләh. Ярар, шуңа күрә менә шул форсатны кулланып, әйбит. Безне күп кеше булай карый, шуңа күрә әйтәм бит. Шул форсат белән кулланып, без инде тамашачыларга әйтәбез. Бар шундый җегет, 36 яшьлек, ачык күңел, 5 вакыт намаз укый. Аның фатирында як-якты, чип-чиста, машалла. Инде хәзер монда хуҗабикә кирәк. Шуңа бит бу йортка. Шуңа күрә менә шундый форсат белән кулланып инде, әлбәттә, Әлфис үзен тәкъдим итә. Шуңа күрә инде бер үк шибәр, акыллы, таквалы кызлар шулай үтеп китмәсен, бит, әзрәк игътибар итсен. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһның рәхмәте яусын. Яхшы. Яра, синең киләчәккә нинди планнарың, хыялларың, өйләнүләрдән башка, кызлардан башка нинди планнарың синең? Ну, главное исәнлек, саулык. Главный исәнлек, саулык. Шулай мәчеткә йөрергә. Шулай мәчеткә йөрергә. Яхшы. Шиләмәткә. Кем булышка миңа кайдалга. Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Аллага шөкер. Яхшы, бик әйбәт. Әлхәмдүлилләh. Бәлки синең ниндидер максатларың бар, алга таба. Менә син әйтәсең, мәчеткә йөрим көне буе, әйбәт. Менә Аллага шөкер, хәзер ремонт ясады. Ашларны үзең пешерәсеңме? Пока үзең пешерәсең. Невестага хәтле. Әле невеста булса, иншалла, ул пешерер, шулай бит инде. Ярам, сез алга таба нинди максатлар синең? Мисал өчен, нәрсә хыялланасың син? Санаторийга барга. Санаторийга барга. Әлхәмдүлилләh. Яхшы, санаторийга. Абай санаторийга барган бармы синең? Бар. Кая барган? Неге? Чаллыга. Чаллыга. Камаз. Камаз санаториясына. Яхшы. Мен анда 18 көн булган. Яхшы. Бик әйбәт. Яра. Ниндидер сорауларың бармы? Ниндидер ихтияҗларың бармы синең? Юк, белмим.
Аллага шөкер, алхамдулилlah. Ну, демәк, синең тормышың Аллага шөкер бара. Җегетләр безнең синең янәшә, әмма ләкин җегетләрдән тыш инде бер тақвалы, бер татар безгә килен кирәк. Шуңа күрә иншалла дуа кылабыз, әмма сәбәп тә кылабыз иншалла. Бәлки булыр шундый бер бит, бер кыз иншалла сиңа кияүгә чыгарга риза булган иншалла. Шуңа күрә никахны укытырбыз. Никах миннән. Ярар, Марат, синнән сорыйм, бүген көнне ничегәрәк менә, нинди хәлдә, нинди эшләр алып барына? Без бүген безнең Әлфискә кайнар ризык китерәбез инде, көн сайын. Иншалла, иртүк ул көтеп тора безне. Бер кая китми, бәгә кайнар ризык алып килгәнче өйдә утыра инде көтеп. Иншалла. Абылай Әлфис бер үземе күбрәк? Ну, ничек? Әлфис, ул күбрәк бер үзе инде. Но ул безнең югалып калмый, әлхәмдүлилләh. Чыгып та китә, бүтән эшләрен үзен мустақил эшли. Әлхәмдүлилләh. Яхшы. Монда әле күп калдым монда ремонт ясату мисал өчен. Аңа ремонт монда тагын бераз кирәк инде. Әле безнең бәдрәфтә эшләр калды и бүлмәсендә косметический ремонт кирәк инде. Иншалла. Ну булай ярдәм итүчеләр бармы? Кем менә ярдәм итә? Әлхәмдүлилләh, ярдәм итүчеләр күп, әлхәмдүлилләh, безнең мәчеткә йөри торган кардәшләр булыша инде. Әлфисне калдырмыйлар, әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh, Аллага шөкер. Яра, яхшы. Ну, Әлфис, әйдәле, син безнең шәһәрдәшләребезгә бер үгит насихат әйдәле. Бер үзеңнең менә моңзаңларны чыгар әле син әйдә. Бисмилла. Нәрсә әйтергә телисең син? Шәһәрдәшләребезгә менә. Хөрмәтле капла. Рәхмәт булды. Сеннең яракан Әлфис шәкерт. Алхамдулилlah. Рәхмәт сүзләрне белдердең бит. Ә менә нинди киңәш бирер идең син? Нинди үгит насихат әйтер идең син? Нәрсәгә безнең шәһәрдәшләребезне өндәр идең син? Безнең Әлфис бик матур үрнәк булып тора инде. Бөтен кешегә 10 ел элек ул безнең чиратка басты фатирга, 10 ел үткәч ул аптырап калмады. Әлхәмдүлилләh, тагын 10 ел көтеп, менә бу фатирга лаеклы булды. Әлхәмдүлилләh, аның сүзе буенча сабырлыкның төбе алтын диде ул. Машалла. Менә шундый үгит насихат әйтәсе килә инде аның. Аллаһ Тааладан сорап, сабыр булырга кирәк. Алхамдулилlah. Иншаллах. Аллага шөкер. Бик әйбәт. Бик яхшы. Димәк, без сабырлы булырга тиешбез. Аллаһ Таала сабыр итүчеләрне ярата. Гөл дугада булырга тиеш. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Без сезнең өчен дугада, сез безнең өчен дугада. Шулай инде бер-беребезгә якынрак булыйк.